Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Bizni her daim qarab barışı tamaşaçılarımızga rahmetimizni yollap, Tatarlar tapşıruğun başlayız. İndi anlauğuzca bugün yana yıl çıkarılışı. Şuna göre biz anı studiyadan tugul sizge azgına bulsa da beyrem ruhunu isterge tırışıp, anı uramdan başlayız. Gımır tiz uza. Mına indi köp güne vakigalar bilen tağın bir yıl artta kaldı. Bilgili yana yıl çıkarılışı digeç, anı uzgan 2022 yılga netice yasaudan başlasak dürüst olur. 2022 yılının en zor şaralarının birisi İdil boyu Bulgar devletinde İslam dini kabul itilüğünün 1100 yıllığı buldu. Ol federal derecede uzdu. 24 fevralda Rossiya Ukrainada harbiy operatsiyani başladı. Prezident Vladimir Putin onun maksatın 8 yıl davamında Kiyev rejimi tarafından mesxerelenüge hem genotsidga duçar bulgan kişilerini yoqlaw deb atadı. Bütün Dünya Tatar Kongresi'nin yıllık işi federal okrug jiyinlari bile başlanıp gitti. Moskva ülkesinde Uzek, Khabarovskida Irak Künçıgış, Novosibirskida Sibir, Kurganda Ural, Ufada İdil boyu federal okrugu Tatar uyuşmaları jetekçileri hem aktivi bile şıraştılar. Qozonda 10. Bütün Rossiya Tatar oğulları işmekerleri jiyini uzdu. Onda Rossiya Federatsiyasının 40 ülkesinden, şulayuq Tatarstandan 500 kişi biznes vekilleri hem fermer hocalıkları jetekçileri katnaştı. Yangi Asır teleradyo kompaniyasının Tatarlar redaksiyasi Çürü Türkimi Tatarstan Respublikasi Premier Ministr o'rinbosari Bütün Dünya Tatar Kongresining Milliy Shura raisi Basir Shayxaraziyev yetakchiligidagi delegatsiya bilan Lugansk Xalq Respublikasina safar qildi. Uchrashuvlar Donbassning traditsion dinlari, ekstremizm ham neonatsizmga qarshi xalqaro konferensiyasida boshlanib ketdi. Qozonda Milliy turmush ham din 12. Bütün Rossiya Tatar dini ahillari forumu uzdi. Ol İdil boyu Bulgarında İslam dini qabul itilüge 1100 yıl tulu datisi qısalarında uyushtirildi. Forumning birinchi kuni uchrashuvlardan sharani tantanalı tusda oshu, ikkinchi kuni zo'r qo'noqlar qatnashindagi plenar o'tirish bilan esta qolsa, uchinchi kuni Ezgi Bulgar jiyini bilan tarixga kirdi. Qozonda Bütün Dünya Tatar Kongresining 8. siyezdi uzdi. Onda Rossiyaning 76 tubagidan 35 yaqin ham yiroq chet ellardan 1500 delegat qatnashdi. Ul Bütün Dünya Tatar Kongresining 30 yilligina bag'ishlandi. Bu yıl Soban to'yi 35 chet elda ham Rossiyaning 56 tubagida uzdirildi. Bütün Rossiya ol Soban to'yi Mordoviyaning Aksyonova ovulida uzdi. Onda Rossiyaning 50 tubagidan 30 mingdan ortiq qo'noq qatnashdi. Qozog'istonning Semey shaharida birinchi xalqaro irtish bo'yi Soban to'yi uzdi. Bütün Rossiya Soban to'y bayrami Ulyansk shaharida giriladi. Bayramda elibizning 65 tubagidan 500 dan ortiq qo'noq qatnashdi. Sakha Respublikasının Yakutsk shaharida Tatarstan Respublikasi kunlari uzdi. Tatarstan Yakutiya do'stligi alleyasina negiz solindi. Sakh ham Soban to'y milliy bayramlari uyushtirildi. Bütün Dünya Tatar Kongresi Rossiya ülkelari ham chet ellarindagi 300 ga yaqin Tatar ishmakarlari qatnashында Tatarstanning ishlikli xizmatdoshlari 15. forumun uyushtirdi. Forumda Rossiyaning 48 tubagi ham 13 chet eldan vakillar qatnashdi. Qozonda Tatar adabiyoti tarixining 8 tomlig'i taqdim etildi. Onda burungi adabiyotdan olib bugungi yozuvchilarga qadar yozilgan. Rezan ülkəsinin Qosim şəhərində Qozan xonbekasi Suyunbekaga haykal oshu tantanasi uzdi. Shora İdil boyu Bulgarında rasmiy ravishda islom dinini qabul etуге 1100 yil tulu ham Qosim shahrining 870 yilligi o'ngayindan uyushtirildi. Prezident ukazi bo'yicha 2023 yil milliy madaniyatlar ham urf-odatlar yili deb e'lon etildi. Yangi bayram kechinde yalsın sizge qutlug'im. Nindi aybat uynisiz yashil shirshi yonында. Bilek berib men sizni tatlandirayım tag'inda.
Яңа ел. Бу сүзләрне ишетүгә безнең күз алдыбызга хуш исле Зифа чыршы, аппак кар бөртекләре, җемелдәвек сихри утлар килеп баса. Узып баручы елга рәхмәт белдереп, якынлашып килүче 2023 елда барыгыз да сау-сәламәт булыгыз. Кышкы аклыкка, язгы сафлыкка, җәйге җылылыкка һәм көзге муллыкка сөенеп, тормыштан тәм табып, өмет белән яшәгез. Һәм яңа елда гына түгел, ел буе кайфләрегез һәрвакыт күтәренке булсын. Бәйрәм белән дуслар. Менә шундый тарихта из калдырган вакыйгалар шаһиты булдык без быел да. Әле тагын бер матур күренеш, ул безнең Яңа гасыр телерадиокомпаниясының 20 еллыгы. Аны без үзебезнең тапшыруларыбызда яктырта башладык инде. Бүген дәвам итәбез. Сүз хезмәттәшебез Рөстәм Нәбиуллинга. Ишәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. ДНВ каналының bütün редакциясы заман таләбенә туры китереп эшләргә тырыша. Инде шулар арасында компанияның татарлар редакциясы бер караганда ел дәвамында күпме командировкада, күпме сәяхәттә була икән. Моны алар үзләре генә беләдер. Алар беренче көннән ДНВ берләштерә. Менә Татарстанның уңышын bütün дөнья медиа киңлегенә чыгаручылар булды. Аннан соң үзенең тапшыруын күрсәтү бер хәл. Инде менә Татарстан вәкиле булып, татар халкының вәкиле булып, төрле төбәкләрдә безнең милләттәшләр белән очрашып, Татарстан турында, Татарстанның яшәеше турында фикер тудыручылар Татарстан Планета каналының татарлар редакция хезмәткәрләре. Бусы да сөенечле. Киләчәктә дә шулай эшләргә насип булсын. Чөнки җир шарында безнең халык турында нинди фикер туа, менә аларның хезмәтенә бәйле. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүгез алар белән дөнья буйлап сәяхәт кылай. Караңгы төсләрне тарата, афыкта кызарып таңата, йоклама татарым сагына ватанны. Без монда түгел бу җирдә, торып чык йокыңнан торайда, шакыра безнең татарым торайда. Ярсу йөрәк безнең тәндә, шиксез куәт безнең җанда, тарихара безнең канда, татар алга, алга, алга. Ярсу йөрәк безнең тәндә, шиксез куәт безнең җанда, тарихара безнең канда, татар алга, алга, алга. Кояшның батырлык нурлары, татарның тарихи юллары, без суда һәм җилдә, без исән бу җирдә. Без монда түгел бу җирдә, әле бен тибрәлсен күкләрдә, шакыра киләчәк татарым тарайда. Ярсу йөрәк безнең тәндә, шиксез куәт безнең җанда, тарихара
Дуслар, 2023 ел игелекле һәм имен булсын. Изге гамәлләрдә барыбызга да уңышлар юлдаш булсын. С Новым годом! Яңа ел белән! Әйе, хөрмәтле тамашачылар, хәзер инде безне таныйлар. Сез бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребез безне яратып карыйсыз, үз хәбәрләрегезне юллыйсыз. Бу урында Яңа ел алды бәйрәмнәре көннәрендә Татарстан Яңа гасыр каналы әзерләгән Яңа ел мюзиклда сезнең игътибар үзәгеннән читтә калмавы көн кебек ачык. Борынгыдан татар хатын кызлары хәситә таккан. Бу шундый матур бизәнү әйбере. Билгеле инде хәситә ул хатын кызның ихласлыгын, иң мөһиме байлыгын күрсәткән. Анда асыл ташлар белән бизәлгән була. Ни өчен хәситә турында сүз алып бара башладым? Чөнки безнең бу елгы Яңа ел маҗарасы нәкъ менә хәситәгә бәйле. Үзегез дөрес әйтәсез, мюзиклда барлык Маҗаралар менә шул хәситә тирәсендә уза. Знаете, было много вариантов сценариев. Мы подбирали именно тот, который будет очень актуален и нужен. Для чего мы выбрали сценарий Альберта Шакирова «Хәситә», потому что мы очень хотим, чтобы те национальные традиции, которые есть в каждой татарской семье, они были уважаемы, почитаемы и в современном мире. Biz ise özümüzün reportajımızına devam ederiz. Bugün kimler bilen şıraşabız? Nindi kızıklı vakıgalar bugün bola? Ben özüme proyektime prodüser izleydim. Büyük yaxşı. Konser kuyabız bugün. Siz düşəsidir bit? Düşeler olam. Камаз мастерда халык өчен эшли, без дә халык өчен эшлибез. Шуңа күрә бу мюзикл бит халык өчен. Бу мюзикл матур тормыш турында, көчле кешеләр, мәхәббәт турында. Менә мондый матур машинаны йөртер өчен аңа йөрәк тә кирәк, аңа матурлыкка да омтылу кирәк, аңа кыю да булырга кирәк. Тормышта кебек инде. Bizga bыел шын-шынлыкта яңа ел килә. Без булдырабыз. Татарстан алга. Для нас это роль впервые, да, именно сниматься, быть в роли Деда Мороза на спортивном грузовике. Это очень интересно, очень необычно. Дуслар, сез таныдыгызмы? Бу безнең иң оста узышчы Эдуард Николаев. Яңа ел белән. Бу яңа елда бәхетлек булыр. Дөресен генә әйткәндә, аны язган вакытта мин бу дәрәҗәгә барып җитәрбез дип уйламаган идем. Монда зурга китте бу җәмәгать. Хәерлегә булсын. Сез бүген нинди рольдә? Мин бүген таксист ролендә, Аллага шөкер, текстта бар. Аллага шөкер. Стоп! Башка тарих, матур тарих, шуңа күрә менә шунда катнашып, үземнең дә нидер өлешемне кертә алсам, бик шат булырмын. Кирәкле өлеш булса. Бу тормышта һәрбер мизгел үзенчә кабатланмас. Һәрбер мизгел кадерле. Менә шул кадерле, кабатламас мизгелләрне барыбер бик якын кадерле кешеләргә үткәрәсе килә. Һәм шулай булсын да. Киләсе елда да бергә булыйк. Yılla yalışır idim elle, Kuşlarımdan akımı akır, Yürek jırım elle jırlanmadan, Yıllarım narına, aylarım narına, Günlerim ne bulamay.
Удмуртия татарлары исеменнән барчагызны да якынлашып килүче яңа ел белән тәбрик итәм. Куян елы һәрберегезнең йортына именлек, бәрәкәт, тынычлык, саулык, сәламәтлекләр генә алып килсен. Күңелләрдә бер кайчанда сүнмәсен өмет уты. Мең шатлыклар алып килсен. Яшәүнең һәр минуты. Яңа ел белән дуслар. Яңа ел килә, һәр җирдән яңа ел исе килә. Киләсе Куян елы яхшы энергетикага бай һәм тыныч булачак. Барыгызны да киләчәк яңа ел белән. Biz her vaqt matur yaxşı kиләчәкне күзаллап гомер итәбез. 2023 Куян елы нинди булыр икәнсең? Моны ачыклау өчен без сүзне Ульяновск өлкәсендә эшләүче хәбәрчебез Рамис Сафинга бирәбез. 20-нче гасырда авылда туып, 21-нче гасырда борынгы Сөмбер шәһәренең матур бер почмагында яшәүче ирле хатынлы Клара һәм Фарук Фәсхетдиновлар балалары читкә китеп яши башлагач хуҗалыкта күпләп кош-корт, куян кебек хайваннар асрый башлыйлар. Бүген аларның кичкенә генә хуҗалыкларында төрле токымлы йөзләгән тавык, 40тан артык куян яши. Моны куяннарга ашатырга уйлары кишәләрне матур иттереп, алар бит чисталыкны яраталар. Чиста су эчерәбез без аларга. Bütün aslары чиста булсын, кыры булсын, Фарук бабалары аларны бик карый. Куяннар алганнан бирле хәзер алар кичләрен аш бүлмәсендә телевизор каршына утырып, әнә шулай озын колакларга азык әзерлиләр. Мәле бабай, син дә буш утырма. Куяннарыңа ашат, чистар тәзрәк булыш давай. Алар көтеп торалар хәзер. Узак еллардан бирле куяннар асраучы Фарук абый белдергәнчә, бу хайваннар тәмле һәм чиста ризыкны гына түгел, үзләре яши торган урынның да чиста һәм тәртиптә булуын яраталар икән. Ул йомшак культурный хайван. Аның белә нежно гына обращательнергә кирәк. Алар ничек әйтим инде? Тешләми, талашмый, биргәнеңне ашый, ашарга үзләре сырый алмый. Ашаклары бик тәкли башласа, алар сабыргаттан чавап бирәләр, ояларында давай ашарга дип. Дөресен әйткәндә, Фарук абый куяннарны 22 яшеннән бирле асрый. Мин Үзбекстанда да яшәп килдем. Без квартирада барган елларда тора идек. Шул квартира торганда хозяйкадан сырап, шуның сарайында куяннар тоттым. Әлбәттә инде, куяннар күп булган сайын аларны карап, чист тартып тору өчен күп вакыт кирәк һәм чыгымнары да аз түгел. Яраткан әйбер өчен азык жалко жәл түгел, мин белмим күп машиналар. Карыйм, кормушкаларында азык юк, тутырам да куян. Кичкырын чыгып карыйм, тәңгегә бирәм, иртә белә кәндезгегә бирәм. Икрас яхшы ашатам. Үзебез үстергәнне ашатабыз инде. Аннары җитмәсә сатып алабыз, авылдан туганнарыбыз да бирә. Күпме киткән белмибез инде, бер-ике капчык кишер китә. Алар бит күбә була, кышкыга гына инде без моны әзрәк калдырабыз. Җәйкене булар бөтенесе тула, алар бит балалы инде. Берсе 10-ны, 11-ны, 9-ны, 8-ны. Озын колаклар сау сәламәт һәм таза булып үссен өчен, аларның ашау рационын да төрләндереп торырга кирәк. Мин аларга бутап бирәм, печән бирәм, арпа бирәм, кәпстә бирәм. Кишер бирәм. Куяннарның башлыча кәбестә белән кишер яратканын белсәк тә, без аларга шаяртып кына күчтәнәшкә дип маймыллар ярата торган банан алып килгән идек. Банан ашар микән? Банан да ашыйлар, банан. Биреп кара. Иван, ну-ка, ана ничек ашый? Банан буларга сирәгенәгәдер инде бәйрәмнәрдә генә име? Бәйрәмнәрдә бирәбез берәрне. Көп бирмәбез инде. Клара белән Фарук абыйга карап торасың да гаҗәп каласың. Алар куяннарны үз балалары кебек яраталар. Сабый бала сыман тәрбиялиләр. Бер җылны берсе анасы авырып үлеп китте. 8 куян баласын мына ундай шприцлар специально саталар. Шуның белә кәҗәсете ашатып үстердек шуларны. Барсы да үсеп җитте. Фарук бабалар аларны детский ваннага алып керә, кухняда мин шуларны ашатам. Матурайып түгәрәкләнеп китәләр, алып чыгып китә.
Көненә 3 тапкыр шулай ашаттып үстердек үзләрен. Без бердә булганда куяннар турында бик күп яңа мәгълүмат алдык. Аларны тәрбияләү, ашату һәм үрчетү турында гына түгел, аларны үзеңә ияләштерү, кулга алу серләре белән дә белеп кайттык. Кулагыннан тотмыйбыз без. Без моны аркасыннан тотабыз. Аркасыннан тотарга кирәк. Кулагыннан тотарга ярамый. Саң ул бөгелеп төшә, турайта алмый ул, йөртәлми, аның бөтен нервный системалары үлә. Без бердә булган арада озын колаклар безне дә үз иттеләр бугай. Курыкмыйчан кулга килеп, кочаклаудан да курыкмый башладылар. Фарук аби әйткәнчә, куяннар чисталык һәм тынычлык яраталар икән. Шуңа күрә киләсе елда 2023 ел безнең илләребезгә тынычлык, дөньяларга иминлек алып килсен иде дип, без бүген инде менә шушы 5 айлык Дания белән сезгә шундый теләкләребезне юллыйбыз. Ульянскан, Рамис Сафин, татарлар. Яңа ел мөгъҗизасыз булмый. Мөгъҗиза ул безнең киләчәгебез. Инде менә 20 ел дәвамында сезне сәламләүче Татарлар редакциясының киләчәге белән очраштырырбыз хәзер. Яңа ел мөбарәк булсын, мөхтәрәм милләттәшләр.